Җәйнең иң рәхәт һәм тәмле чагы җитте. Җиләк, җимешләр өлгерде. Алдагы видеозмабыз бер сезонга 200 килограммга кадәр уңыш җыеп алучы Кукмара районының Зур Сәрдәк авылында яшәүче Сәфәргалиевлар гаиләсе турында. Җиләкне алар 5 ел элек үстерә башлаганнар. Яхшы уңыш серләре нәрсәдә? Бу турыда Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева язмасында. Июнь ахыры, июль башы җәйнең иң тәмле ризыгы җиләкнең өлгергән чагы. Гадәттә бу вакытта күп кешеләр уңыш җыялар яки базарларга ашыгалар. Зур Сәрдәк авылында гомер итүче Сәфәргалиевлар гаиләсе инде 5 ел үз бакчаларында җиләк үстерү белән шөгыльләнә. Җиләкне мин электән үк үстерәс килде инде. Бер 5 ел элек мин аны бер 15 штук кенә дип тотынган идем. Ondan soң bir ilden алып кайткач, үрчетип карыйк әле дип, аннан үзем стаканчыкларга утыртып, мыекларын тыгып балчыкка шулай иттереп, күбәйтеп, беренче елны 100ләп булды инде, икенче елны 500ләп иттек инде. Ринат Сәфәргалиев билгеләп үткәнчә, яхшы уңыш алу өчен җиләкләргә игътибар кирәк. Кай вакыт көн дәвамында бакчада эшләргә туры килә икән. Авыр, бик авыр. Менә хәзер уже җиләген җыеп алгач, уже мыекларын кисеп, уже карыйсы аны. Икенче елның язына хәтле шушы вакытка хәтле карыйсы. Җиләк биргәнчә хәтле арасын эшкәртергә кирәк, җумшатырга кирәк инде. Яфракларын кисәргә кирәк. Аларны әзрәк карамасаң бетли башлыйлар алар. Җиләкне җыеп чүпләрен утаганнан соң тагын бер мөһим этап кышка кайнатмалар ясау башлана. Әлеге эшне һәркем дә үз теләге буенча төрлечә башкара. Без күбрәк варенье ясарга яратабыз. Яшьләр инде менә улым морозильникка тыкканны ярата инде. Үзебез без олы кеше буларак инде варенье, мәсәлән, 1 килога 1 кило исәбеннән җиләкне 1 кило исәбеннән песокны алабыз да. Шуны 3 тапкыр суытып, 3 тапкыр кайнатабыз. Алай сакланырга ничә ел турса да бер нишләмәй, җиләктәме дә шул килеш кала. Сәфәргалиевларның җиләк басуында нигездә бер төрле сорт үсә. Бу мармелад. Ул бик сусыл һәм баллы булып җитешә икән. Бу гаиләнең көндәлек хезмәте зур нәтиҗәләргә китерә. Бер сезонга алар 2 центнерга якын уңыш җыеп алырга мөмкиннәр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан.